Беренче инде менә шушылай җеп әзерлисең, бөтен иске киемнәрне кисеп, 1 сантиметр калынлыкта инде иң беренче җеп әзерләдем. Аннан соң инде 8-ле крючок белән бәйлисең. Бөтен иске киемнәрне кисеп бетердем быел кыш көне. Башта инде мушелларына гына бәйләгән идем. Аннан соң инде мотор чыккач, ялларына да, коридорга да бәйләп куйдым. Yani әнкәйләрнең дә бөтен иске-мыскы киемнәрен алып кайтып, онга да 15 палас бәйләдем, җомыры палас. Урындыкларга да бик матур чыга. Менә шулай бер бәйли башлагач, шулкадәр яратып бәйләнә. Бик рәхәт. Инде менә хәзер инде бик күп бәйләп булмас. Быел апрель җитте, бакча эшләре башлана. Икенче елга да Алла бирсә, бәйләргә сәламәтлек белән бәйләргә язсын. Hangi şeyden canım basayım?